Менә бу буладыр Пензенский, Истинский мост Келдиев тизеген. Ул мостында эләккән ошибка белән. Чөнки Усманбай Келдиев аны теләгән. Үз туган авылны Исага урнаштырырга. Әмма дә ләкин приказчиклары бутаганнар да җибәргәннәр ул мостны соседний поселок Исага, менә шу җиргә, ул урыс авылы була. Вот, нинди широкий, зур мост, аңарга инде 100 елдан артык. Атабагыз кешеләр монда бракосочетание алдыннан да киләләр. Менә Иса суы. Монда ул бик сай күренә. Да. Ну, приказчиклар яңлышканнар. Приказчиклары яңлышканнар да авылы урынына рабочий поселок Иссыга җибәргәннәр. Вот, ул акча белән миллионнар торгандыр ул. Менә бит күпме тимер. Күпме ни? Әлдә тора. Бак. Да, вон клепкаларда. Клепкаларда. Булар да. тураннан китерген или как? Bu yok, наверное. Да? Аны yok. Булардан китергеннәр. Була периларда шолдыр. Шол? Да. Күренеп тора. Каян китергеннәр, Мәскәүдәнме? Может, Германиядәндер. Мәскәүдә вряд ли андыйларны ясый белгәннәр. Жалко да безнең алда. Да. Бек кичле монда Казанда да андый юктыр. Монда? Да. Уникальный мост. Монда моардан поездлар җибәреп була. Да. Поезд йөри торган була итеп. Основание нинди крепкий. Усманбай бик белгәчтен бик пинеләгән. Ну, күреп баккан да бу урынны и әйткән, ну калсын ди. Кире җыеп алып китмәгез. Вот шулай барлыкка килгән Истинский пешеходный мост. Ул әле пешеходный, но өлкәндә машиналар да, атлар да йөргән. Хәзер инде янтыгында куяннар, вот железобетонныйны. Не әйтәйдем соң. Усманбай моны заказать иткән соң. Да, Усманбай. Усманбай безнең авылныкы.